Карлары, бураннары, салкыннары белән үзәккә үткән кыш айлары да артта калды. Яз сулышы да көннән-көн ныграк сизелә башлады. Әмма кышның тиз генә үзенең вәкаләтләрен язга бирәсе килми. Әле дә булса салкын көннәре белән сиздерә. Үсеп килүче буында халык йолаларын, милли гореф-гадәтләрне тәрбияләү максатында узган җомга көнне Үзәк ял паркында, югары һәм түбән яркәйдә урнашкан балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр күңелле итеп кышны озату бәйрәмен уздырды. Чараны 4нче балалар бакчасы хезмәткәрләре оештырып, музыкаль яктан бизәп, күңелле итеп алып барды. Бәйрәмдә скоморох төрле уеннар, эстафеталар аша балаларның күңелләрен күтәрде, җырлатты, биетте, сикертте, әйлән-бәйлән әйләндерде. Сайыскан килеп, яз килүен хәбәр итте. Ниһаять, мәйданчыкта бәйрәмнең төп кунаклары яз кызы белән кыш кызы пайда булды. Алар борынгы юла буенча биләмәләрен бирмәс өчен, җиребездә хөкемлек итү өчен балалар белән бергәләп үзара көч сынашты, аркан тартты. Нәтиҗәдә яз кызы җиңеп чыкты һәм кыш кызы үзенең ачкычын яз кызына тапшырды. Бәйрәм бик күңелле узды. Чара ахырында барлык балалар бакчаларына кояш кебек түгәрәк тәбикмәкләр белән тулы кәрзиннәр таратылды. Айгөл Муллаянова, Ренат Хәдимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.